Көкләрдән җиргә иңе җыр һәм күккә аша. Гүяки бу җыр җиһанның йөрәге тыны, бу тере җыры Хәйдәрнең мәңгелек моңы. Хәйдәр Бигичев һәм Рәшит Ваһапов. Ике бөек шәхес, халык җанына кереп калган ике моңлы җан. Аларның язмышлары да гаҗәеп охшаш. Туган авыллары янәшә. Рәшит Ваһапов иҗатының гөрләп торган чагында нәкъ 54 яшендә дөньядан китеп бара. Хәйдәр Бигичев исә киләчәккә планнар белән янып йөргәндә үзенең юбилеен, 50 яшьлек юбилеемны уздырам әле дип янып йөргәндә кинәт 49 яшендә 13 ноябрь көнне безнең арадан китеп бара. Хәйдәр гомере буена иң кадерле кешесе итеп Рәшит Ваһаповның фотосын куен дәфтәрендә, түшендә йөртә. Бүгенге көндә Казанда аларның урамнары да янәшә. Гаҗәп бит. Кадерләре дә аларның берсенекеннән берсе ерак түгел. Һәм тиздән Түбән Новгородта әлеге ике бөек шәхеснең һәрберсенә һәйкәл куелачак. Сүземнән шушы урында бүлеп, микрофонны Хәйдәр аганың туганы, халкыбызның яраткан җырчысы, Татарстанның атказанган артисты Хәйдә Бигичевгә биреп каршы алыгыз. Хәйдә Бигичев. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
10 ноябрь Cuma günü 17 yıl bundan ileri galeribizde yolladık. Eytirsindeki şeyine buldu bu hal. Direnerine varan yıllar ötken sayın kadroslara mana bugün günümüz Türkiye'de şunday belemge 17 ноябрь Cuma günü şulay kavatlama ekan. Mine şulay tuturup motor itip işlevine Fatahov Rifat Ahmetuluna baş yiyip rahmetlerim neydesin ki? Ilenge koyası kelmey, düşmeseydi yarar edi. Kadroslarım karşısında hürmetinizge, Haydar Jırın, Haydar abime bağışlanan canını sizge büle getesim kele. Bizning jırlarımız, sizin alkışlarınız, duaları bulup bassın dedi.
halkımızın yaratkan sevgili